Бүген 3 январь көнне үзенең матур юбилеен 55 яшь тулу көнен якташыбыз Урта Терешка авылында гомер кичерүче Умярова Гөлсинә Азимжан кызы каршылый. Аны матур юбилее белән чын күңелдән тормыш иптәше Тәүфик, әнисе Рауза апа, кызы Эльмира, кияве Рафик, оныгы Радмила, улы Илгиз һәм кода-кодагылары котлыйлар. Яраткан хатыным, рөхсәт ит сине бу гүзәл бәйрәмең белән ихластан котларга. Хатын кызның яшен санамыйлар да, әйтмиләр дә диләр. Минем өчен син гел чәчәк атып торган күркәм роза шикелле, 18дә булырсың. Рәхмәт сиңа, вакытында пешкән ашым, ару өстем, тыныч йокым һәм бәхетле гомерем өчен. Үз чиратымнан рөхсәт ит бу бәйрәмең көнне ихластан üzülеп яратам дип әйтергә. Әйе, яратам, хөрмәт итеп тә яшим. Минем яраткан тормыш иптәшем, авылның урта мәктәпне тәмамлап, Сызрань шәһәренә повар һөнәренә укырга керә. Авылга кайтып үз хезмәт юлын мәктәптә башлап җибәрә. 1988 елның 24 сентябрендә без матур гаилә кырдык. Мәхәббәттә беренче кызыбыз Эльмирабыз дөньяга килде. Аннары улыбыз Илгиз туды. Хәзерге вакытта инде без әби-бабай статусын йөртеп, яраткан оныгыбызны үстерешергә дә ярдәм итеп яшибез. Минем хатын алтын кеше, бик яратам аны. Бар да белә, күңеле пак, бик җылы аның җаны. Бүген синең туган көнең, ниләр телим мин сиңа? Гомерлеккә ярым булдың, бәхетем булып миңа. Телим безгә тигез гомер, мәхәббәттә яшиек. Әйтерсең лә кичә генә күрешкәндәй яшниек. Сөекләнкәебез, яраткан әбекәем. Үз чиратыбыздан сиңа без Алладан озын саулыклы гомер сорыйбыз. Синең елмайган йөзең безне шатландыра, яңадан яңа казанышларга этәрә. Әтием белән икәү бергә матур пар булып, алда да күркәм гомер кичерегез. Белегез, без сезнең белән нык горурланабыз һәм һәр эштә бары сездән үрнәк алып яшибез. Әниебезнең назлы кочагына без сыйынабыз, аны яратып. Бүген туган көннәреңдә әле кайгыларны куйык таратып. Елмаянкәй, сиңа бик килешә, елмаюлы йөзле булырга. Насыйп итсен гомер көзләреңдә безнең шатлыкларга тулырга. Рәхмәт, әни, барсы өчен рәхмәт. Котлы булсын туган көннәрең. Тыныч узсын, имин генә булсын, алда синең көткән көннәрең. Хөрмәтле Гөлсинә апа, гаиләгез теләкләренә рәхәтләнеп кушылабыз. Алга таба сезгә дип җыр юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Безгә һәр балаңа рәнҗемә, көткәндә кайтмасак, кермәсәк синең кулларыңа. Җиле давыл тимәде тормышта, булганга син һаман янәшә. Мең рәхмәт барысы өчендә, мең яшә. Кәем мин яшә. Җиле давыл тимәде тормышта, булганга син һаман янәшә. Мең рәхмәт барысы өчендә, мин яшә. Кәем мин яшә. Үстердең наз белән, өйрәттең гел уңай сыйфатка. Онтылмай биргән һәр киңәшең, кем булып айларда торсак та. Җиле давыл тимәде тормышта, булганга син һаман янәшә.
hikayem min yaşa. Barısı içinde min yaşa hikayem min yaşa. Jil davalı dinmedi durmuşta bulğanğa sin faman yeneşe. Min rahmet barısı içinde min yaşa hikayem min yaşa. Barısı içinde min yaşa hikayem min yaşa. Min yaşa hikayem min yaşa. Гөлсина Азимжановна Умярова хөрмәтенә тапшыруда тагын бер котлау хаты бар. Бу юлы якыннары Саратов шәһәреннән сеңлесе Алия гаиләсе белән, Сызрань шәһәреннән сеңлесе Гүзәлия гаиләсе белән, Аввакумовлар, Абдулловлар, Умяровлар гаиләсе һәм Марат Рамазанов аны ихластан котлыйлар. Ниләр сөйләп китеп булырсың безнең якыныбыз хакында. Ул дөньяны бизәгән, тормышны матурайта алган, яраткан, тугрылыклы хатын. Җанын кызганмыйча, йокысыз төннәр, тынычсыз көннәр үткәреп, тиешле тәрбия бирә алган ике бала анасы. Үз оныгын күкрәгенә кысып, сөеп, назлап, иркәләп яшәүче әби. Шуның өстәвенә бар туганнарга карата мәрхәмәтле кардәштә. Якыныбыз, рөхсәт ит сине бу гүзәл бәйрәмең белән ихластан котларга. Җитте вакыт ял итеп, балалар, онык шатлыгы татырга. Гомере буе син зарлануны белмичә яши торган кеше. Бу алга таба да шулай булсын. Бар яктан да без синнән тик үрнәк кенә алып яшибез. Киләчәк көннәрең дә тынычлыкта гына узсын. Әбәле хазалар барысы да сине уратып үтсеннәр. Январь айында туыпсың, ап-пак карларга төренеп. Шуңадырла, кар астыннан чыккан чәчәктәй күренеп. Авыр сүзләр әйтә белми, кыенлык китермисең. Бер кайшан бер авырлыклар кемгә дә җиткермисең. Таң калабыз. Хылкың синең алтын бәясе төсле. Бигрәкләр дә булдың инде син сабыр һәм дә көчле. Алга таба бәхет телик, анысы кирәк тормышта. Өстәвенә шатлык белән бирсен Ходай уңышта. Котлы булсын, матур узсын синең гомер бәйрәмең. Кабул ит без якыннардан җыр һәм теләк бәйләмен. Хөрмәтле Гөлсина апа, якыннарыгызның бар теләкләренә дә ихластан кушылабыз һәм сезгә бүләккә матур җыр юллыйбыз. Апаямның туган көне көтелеймән өчен күңелдән. Киләчәк дигән уйлары кабул булсын бүгеннән. Бәхет нурларына тусын һәрбер яшисе көне. Бәхет шатлык куаныштан җырлап торсын күңеле. Бәхет нурларына тусын һәрбер яшисе көне. Бәхет шатлык куаныштан җырлап торсын күңеле. Без бер тамырның гөлләре, син бик тә якын миңа. Узын гомер сәламәтлек теләп каламын сиңа. Бәхет нурларына тусын һәрбер яшисе көне. Бәхет шатлык куаныштан җырлап торсын
торсын күңелем. Туганлыкның кадርን белеп, яши кенә гөрләшеп, аш серләрен урталарга салып бергә серләшеп, бәхет нурларына тусын һәрбер яшисе көне, бәхет шатлык куаныштан җырлап торсын күңелем. Бәхет нурларына тусын һәрбер яшисе көне, бәхет шатлык куаныштан җырлап торсын күңелем. Бәхет шатлык куаныштан җырлап торсын күңелем, җырлап торсын күңелем.